Хәерле көн, кадерле дуслар. Хәзер без үзебезнең Габдрәхим уйланулары, Габдрәхим фикере дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Габдрәхим, сиңа беренче сорау. Нишләп торсын бу вакытларда моңайдың кебек? Әйе, моңайдым. Әз генә. Чөнки мин гомерем буе уйныйм. Ләкин чын күңелдә, ихлас күңелдә уйныйм. Мин әгәр дә елмаясым килми икән, юри елмаймыйм. Мине өйрәттеләр уйнарга. Әгәр дә мин бүген менә тырнак эче хәтлегенә күтәрелгәнмен икән, тырнак эче хәтле. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтем. Икенчедән минем остазларыма. Мине укытты Шамил Бариев, Батулла, Асия Хайруллина, Шахсәнәм Сәндиярова. Хәтта Батулла, моны мин бер хәзрәткә сөйләгәч әйтте, мәдрәсәдә булай укытмыйлар ди. Дәрес битер алдыннан актер, теге мастерство актеры була бит инде безгә әйтәдер. Иртәгә Батулла әйтә безгә, кемгәдер игелек эшләгез. Бөтен игелекне сөйләргә ярамый, ләкин берсен сөйләргә ярый. Моны Батулла әйтәдер. Изгелек эшләйсез иртәгә һәм сәхнәгә менеп сөйлисез. Кемгә изгелек эшләдең? Ни өчен? Ул нәрсә диде? Чын йөрәктән. Һәм мин соңгы вакытта шуны белдем. Без әлбәттә изгелек эшлибез икән, менә кемгәдер. Без Аллаһы Субхана ва Тәгаләнең ризалыгы өчен эшләргә тиеш. Бу не обсуждается. Рәхмәт ишетү өчен түгел. Әлбәттә, кайвакыт рәхмәт ишетәсе килә күңелдә. Мин күптән түгел шундый фикергә килдем. Кешене сынап карыйсың килә икән, менә бу нинди адәм? Яхшы адәмме, начар адәмме? Әлбәттә 100% сынап бетереп булмый, Аллаһ Тәгалә генә белә. Ләкин мин бер адәмне шулай соңгы вакытта сынап карадым. Мин моңа изгелек эшләдем. Әлбәттә мин рәхмәт ишетер өчен эшләргә тиеш түгел, ләкин минем аннан ишетәсем килде. Ул рәхмәт тә әйтмәде. Психологлар нәрсә ди? Ниндер кеше белән араларын килеп чыкмаган икән, син аны калдыр. Аның белән талашып, сутлашып, ачыкланышып йөрмә. Мин ул кешене, адәмне калдырдым, ләкин мин аны белдем. Кем икәнен? Әлбәттә бу 100% дөрес булмаска мөмкин. Һәм чыннан да соңгы вакытта менә мин уйнамыйм. Күп кеше өйрәнгән минем уйнавыма. Мине уйнарга өйрәтте тормышта, сәхнәдә. Асия Хайруллина, сәхнә теле укытучысы. Мин Хәния белән бергә укыдым. Хәния менән 5 яшькә олы иде. Бер вакытта театр училищесында укыдык ничектер. Һәм дом актерда Хәния ничектер утыра сәхнәдә баян белән. Без халыклар утырабыз карап аны. Шунда ул миңа минем бит инде әти кушкан исемем паспортта Рөстәм. Аннан соң мин мулладан куштырдым Раул хәзрәт Гайнетдиннән, ул Мәрҗани мәчетенә килгән иде. Габдрәхим дип бу исем миңа ошады. Минем Аллаһ Тәгалә каршында исемем Габдрәхим. Шулай баянда кичкенә генә гармондамы, Хәния уйный. Рөстәм, мин монда ди. Минем без аның белән друглар идек. Кабере нур белән тулсын. Мин шунда югалып калдым, юкка чыктым, биттем. Ник сәхнәгә менәм? Икенче көнне Асия апага әйттем, Асия апа, мин юкка чыктым. Ул әйтә миңа, син булачак артистмы? Әйтәм, әйе. Син артист була алмыйсың ди. Әйтәм, ничек? Кер минем белән. Бер бүлмәгә алып керде, мин бөтен ниләрне әйтмим, миңа ул кирәк эш өчен.